Исәнмесез укучылар. Бүгенге дәрестә без сезнең белән ике үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр һәм аларның системаларын карап үтәрбез. Билгеләмә. AX плюс BY тигез C рәвешендәге тигезләмә ике үзгәрешле сызыкча тигезләмә дип атала. Биредә X һәм Y үзгәрешлеләр, A, B һәм C саннар. Мәсәлән, X плюс Y тигез 15 тигезләмәсен карыйк. Биредә X 10-га, Y 5-кә тигез булганда, әлеге тигезләмә 10 плюс 5 тигез 15 дөрес тигезлеккә әйләнә. Үзгәрешләрнең X 10-га, Y 5-кә тигез булгандагы кыйммәтләре пары әлеге тигезләмәнең чишелеше була диләр. Шулай ук әлеге тигезләмәнең чишелеше булып, X тигез 9, Y тигез 6, X тигез 11, Y тигез 4, X тигез 16, Y тигез минус 1 һәм башка кыйммәтләр пары да булып тора. Әлеге чишелешне кыскача булай язалар. 9 һәм 6, 11 һәм 4, 16 һәм минус 1. Билгеләмә. Ике үзгәрешле тигезләмәнең чишелеше дип, үзгәрешләрнең тигезләмәне дөрес тигезлеккә әйләндерүче кыйммәтләре пара атала. Чишелешләре берек булган ике үзгәрешле тигезләмәләрне тамырдаш яки тигез көчле тигезләмәләр дип атыйлар. Чишелешләре булмаган тигезләмәләрне дә шулай ук тамырдаш тигезләмәләр дип саныйлар. Ике үзгәрешле тигезләмәләр бер үзгәрешле тигезләмәләрнеке кебек үк үзлекләргә ия. Беренче үзлек. Әгәр дә тигезләмәдә кушылучыны тамгасын үзгәртеп, бер кисәктән икенче кисәккә күчерсәк, бирелгән тигезләмәгә тамырдаш тигезләмә килеп чыга. Икенче үзлек. Әгәр дә тигезләмәнең ике кисәгендә 0-га тигез булмаган бер үк санга тапкырласак яки бүлсәк, бирелгән тигезләмәгә тамырдаш булган тигезләмә килеп чыга. X плюс 2Y тигез 8 тигезләмәсен карап китик. Тигезләмәләрнең үзлекләреннән файдаланып, әлеге тигезләмәнең үзгәрешләрен берсен икенчесе аша, мәсәлән, Y-ны X аша күрсәтик. Моның өчен X кушылучысын тигезләмәнең уң кисәгенә тамгасын үзгәртеп күчерәбез. 2Y тигез 8 минус X. Тигезләмәнең ике кисәген дә 2-гә бүлик. Y тигез 4 минус X бүленгән 2. Ягъни 4 минус 0,5 X. Килеп чыккан тигезләмә X плюс 2Y тигез 8 тигезләмәсе белән тамырдаш. Әлеге формуланы кулланып, X плюс 2Y тигез 8 тигезләмәсенең теләсә никадәр чишелешен табырга була. Моның өчен X үзгәрешлесен ирекле алып, Y-ның аңа тиңдәш булган кыйммәтен исәпләү җитә. Мәсәлән, X тигез 2-гә тигез булгандагы кыйммәтен табабыз. Y-ны табыр өчен 4 минус 0,5 һәм X урынына 2 кыйммәтен куябыз. 0,5 белән 2-нең тапкыр чыгышы 1-гә тигез. 4 минус 1 3-не бирә. X-ка 0-ны бирик. Ул очракта Y-ның кыйммәте 4 минус 0,5 тапкырланган 0. 0,5 белән 0-ның тапкыр чыгышы 0-ны бирә. 4 минус 0 4-кә тигез. Ягъни, әлеге тигезләмәнең чишелеше булып 2 һәм 3, 0 һәм 4 саннары парлары була. Мондый саннар парын бик күпне табырга була. Димәк, X плюс Y тигез 8 тигезләмәсенең чишелешләре бик күп. Ә хәзер мәсьәлә чишик. Әгәр туры почмаклыкның мәйданы 12 квадрат сантиметрга, ә периметры 14 сантиметрга тигез булса, әлеге туры почмаклыкның якларын табырга кирәк. Моның өчен якларын X һәм Y сантиметр дип алыйк. Туры почмаклыкның мәйданын һәм периметрын табу формуласын кулланып, X тапкырланган Y тигез 12, 2 тапкырланган X плюс Y тигез 14 тигезләмәләре килеп чыга.
Әлеге тигезләмәләрнең уртак шешелешен табырга кирәк. Әгәр дә берничә тигезләмәнең барлык уртак шешелешләрен табырга кирәк булса, ул вакытта бу тигезләмәнең системасын шешәргә кирәк дип әйтәләр. Тигезләмәләрнең системасын фигуралы җәяләргә алалар. Без төзегән тигезләмәләр системасын булай язырга мөмкин. Димәк, безгә әлеге системаны шешәргә кирәк. Моның өчен икенче тигезләмәнең рәвешен үзгәртик. Тигезләмәнең уң һәм сул кисәген дә 2-гә бүлергә мөмкин. Димәк, x плюс y тигез 7 килеп чыга. Үзгәрешләрнең x 4-кә һәм y 3-кә тигез булгандагы пары кыйммәте һәр тигезләмәнең дә шешелеше була. Чөнки 4 тапкырланган 3 тигез 12 һәм 4 белән 3-нең суммасы 7. Һәр тигезләмә өчен дөрес тигезлек үтәлә. Мондый парны системаның шешелеше дип атыйлар. Билгеләмә. Үзгәрешләрнең системага кергән һәм тигезләмәне дөрес тигезлеккә әйләндерүче кыйммәтләре пары ике үзгәрешле тигезләмәләр системасының шешелеше дип атала. Системаны шешу, аның шешелешләрен барысында табу яки шешелешләре булмаганлыгын исбатлау дигән сүз. Бүгенге онлайн дәрестә без ике үзгәрешле сызыкча тигезләмәләр һәм аларның системалары белән таныштык. Шуның белән теория өлеше тәмам.